Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Кышның беренче көне белән сезне. Бүген сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барыгызга да күтәренке кәеф телибез. Тапшыруыбызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген халыкара спидка каршы көрәш көне. Сәламәтлек проблемалар белән бәйле иң мөһим көннәрнең берсе. Берләштерелгән Милләтләр оешмасы ассамблеясы карары белән 1988 елдан алып үткәрелә. Бүгенге көндә дөнья буйлап 38 миллионга якын спид белән авыручылар саны теркәлгән. 2007 елның 1 декабреннән башлап Владислав Третьяк тәкъдиме белән Бөтен Россия хоккей көне үткәрелә. 1956 елдагы Олимпия уеннарында Советлар Союзының җыелма командасы беренче тапкыр катнашып, җиңү һәм дан яулый. Барысы команда 8 тапкыр Олимпия чемпионнары, 27 тапкыр дөнья чемпионнары була. 1 декабрь табиб-неврологлар көне. Нерв системасы кешенең барлык тормыш процессларында да катнаша. Неврологларның эшләре кешенең үзәк һәм периферий нерв системасы авыруларын дәвалауга юнәлтелгән. Бүген 1 декабрьдә исән булса, Мөхәммәд ага Мәгъдиевка 90 яшь тулыр иде. Әдәбиятны, аның тарихын шактый тирән белеп тә, үзенең белемен ахыргача киң катлам укучыга җиткергә өлгермичә, арабыздан киткән һәм бу хәл көтелмәгәнлектән суга төшеп югалгандай тоелган каләм ияләре шактый. Казан дәүләт университетында озак еллар дәвамында 20нче гасыр башы әдәбиятын, татар фольклорын укыткан, бигрәк тә урта буын вәкилләренең рухи атасын саналырлык Мөхәммәд ага Мәгъдиев әнә шуларның берсе. Габдулла Тукай тормышына һәм иҗатына кагылышлы хезмәтләр Мәгъдиевнең фәнни публицистик мирасында аерым урын тота. Шулай ук аның Есенин поэмаларын татар теленә дә тәрҗемә иткәнен бик күпләр белми. Язучы Рабит Батулла тамашачыларыбызны Ядкарханәсендәге экспонатлар белән таныштыруын дәвам итә. Бүген ул төрле чорларда кулланышта булган мизаннар, ягъни үлчәүләр һәм чалгы турында сөйләр. Аларны куллану нечкәлекләренең кайбер серләрен ачыр. Эфирда Татар йөзе рубрикасы. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Чыршыдагы Ядкарханәдә тагын берничә әсбап бар. Ул үлчәүләр, мизаннар. Мизан яки үлчәүләр. Менә бу Совет чорындагы кибетләрдә яки базарда сата торган сатучыларның үлчәү әсбабы. Менә монда гер салынган, менә монда товар салынган, кыяр манда, кишер манда, нәрсәдер менә шулай итеп сата торган балалар. Кайсы чагында кайбер хәйләкәрләр сатучылар менә бу якка магнит белән яки анда бит сагыз белән ябыштырып авырлык тагалар. Җиңелрәк үлчәтсен өчен. Ягъни алдау дип атала. Яни Коръәндә дә бар бит. Үлчәгәндә дөрес үлчәгез, алдамагыз ди. Менә шулай итеп кайбер вакытта хәтта ярты 1 кило ит урынына 800 граммны да биреп җибәрәләр. Менә шулай алды торган үлчәүләр булган диме. Инде хәзер менә ничек үлчәгәннәр безнең бабаларыбыз бу якка күчәбез. Әле күптән түгел генә якын тарихта гына бу үлчәүләр менә шушындый иде. Менә монда аның тәлинкәсе, товар сала торган, менә монда иманың гире, һәм ул менә монда тигезлек барлыкка килгән карагызлар, менә шулай тигезләгәнче булай булса ким үлчәнә. Булай булса артык үлчәнә. Менә шушлы үлчәүләр кулланганнар. Менә ул йөк түгел чагында тигезләнә. Аннан соң тагын ана менә монда өстә безнең зур үлчәү, монсы инде зур авырлыклар, зоррак авырлыклар үлчәүе. Менә монсы чалгы. Бу минем чалгы. Менә мин 25 ел элек менә монда килгәч, шушы чалгыны алдым. Ул чалгыны Солтан абый саплады. Солтан абый мәрхүм, аның әле малае һаман да шушы эш белән шөгыльләнә. Тимер эше белән чаңда, ана теге якта. Бик оста кеше. Оныклары хәтта шуның белән. Менә бу чалгы бик күп печән чапты. Теге машина чапкыч моторлы чалгы чыкканчы, мин моның белән дөнья печәннәр чаптым инде. Бакчаны да чаптым. Болында да чаптым име.
менә шушындай шалғы бик уңай ol, шул кадәр җиңел ул име. Ялап кына ала инде менә, ялап кына ала инде менә. Менә шушылай иттереп име. Аны көйли белергә кирәк әле. Көйли белергә кирәк. Менә аны көйләгече дә бар. Мәсәлән, име, менә бу радиус. Менә бу радиус тигез булырга тиеш. Шуңа күрә җеп белән үлчи торган идек. Менә шулай, әгәр дә балайрак булса, ул чапмый. Бында булса төртелә. Төртелә теге нигә, түмгәккә төртелә име. Инде тип-тигез булганда, менә буның радиус тип-тигез булырга тиеш. Менә шушылай име. Шалгы таптыйлар, ялгы шүкиләр име. Менә минем әле шалгы шүкишем дә бар бында. Менә ул шалгы тапты торган, шалгы шүки торган менә сандалга салып тапты торган иде име. Әле күптән түгел генә 20 ел әүвәл генә менә шушыны кулландык. Шушы коралларны кулландык заманында. Әдәбияттәгечә лирик чигенеш ясап алыйк әле. Чыннан да туганлык җипләрен бәйләп торган, бер-беребезгә якын айткан, бәйрәм кебек күңелле күмәк хезмәт тезелеп басып чалгы белән кирелеп печән чабулар бетте. Шулай да чалгыларын музейга бикләп куймаучылар бар икән әле. Күрәсезме, Салават Фәтхетдинов ничек оста итеп печән чаба? 35 ел чапкан югы. Онтылган. Рәхәт. Бер яктан рәхәт, икенче яктан йылдыз кушаматлы сыерын ашатырга дип тырыша Салават Фәтхетдинов. Филис Каһиров та печән чабуга маһир булып чыкты. Җырлый чаба. Яшел урман буйларында булгынлыкта әлсирәп, шалыгы тутып печән чаба батыр егет киң сулап. Уңга чабам, сулга чабам, җәй җиттеме шул чарам дип табышмак әйтә идек элек. Димәк, әле чалгы тиз генә табышмакка әйләнмәс дигән өмид бар. Шулай итеп без мәвзугны тәмамлыйбыз. Сау калыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Туры эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру матур көн күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. Ул үзенең сәхнәгә чыгуын 7000 тапкыр инде дип горурланып әйтә торган булган. Концерт сайын осталыгын үстерү белән бергә тамашачыларга каләм ияләренең иҗат җимешләрен җиткерүче, яңа талантлар белән дә таныштыручы булган. Үзенең репертуарында Муса Җәлил, Нурай Арслан, Шәүкәт Галиев кебек күренекле шагыйрьләребезнең әсәрләре урын алып торган. Танылган сүз остасы Әзәл Яһудинны татар яшәгән һәр төбәктә хөрмәт белән искә алалар. Бүген студиябызның кунагы сатирик язучы Алмаз Хәмзин Әзәл ага турында хәтирәләрен яңартыр дип ышанып калабыз. Хәерле көн, исәнмесез, Алмаз әфәнде, хәерле көн. Менә нәфис сүз остасы телебезнең матурлыгын, иҗатыбызның байлыгын күрсәтүче бер сәнгатькәр булырга тиеш. Әзәл абыны нәкъ шулай дип искә алалар һәм белүемчә сезнең күңелегездә дә әлеге шәхескә карата матур хәтирәләр саклана икән. Алар белән уртаклашып китсәгез иде. Улар әлбәттә күп, ләкин мин уйлап куйдым, әйтәм, Әзәл абый турында сөйләүче бер мин генә калып бара торганмы икән инде дип теге тыйнаклык белән уйлап куйдым. Әлбәттә, аның турында күп белүчеләр, артистларыбыз әле, өлкән яшьтәгеләр аның турында хәтерли торганнардыр. Ул чор бит Әзәл абый булган чор, ул безнең бәләкәй вакытлардан башланган, соңрак та беләм, аның белән бергә эшләргә дә туры килде. Менә нәрсә, бер романтик рухта, халык ниндидер зур хыяллар белән яшәгән вакытта, аларның концертларында караган бар. Аның әле бездә кунган чагы да булды, чөнки инде безнең әби, бабай Кронштадт якларында булгач, бәлки авылда халык уйлый торгандыр бит инде ниндидер культураның төптән белгән кешеләр яши бездә, Нур Мәликә яши, шуларда кунсын дип чакырган булганнардыр инде. Романтик рух ул вакытта. Әдәбият, сәнгать өлкәсендә яшәүче зур әдипләребез бар, идеологиябыз бар дәүләтебезнең. Ул һәр хәер хаклы безнең үсешебезгә, халык мөнәсәбәт, бөтенләй икенче колхозлашу инде алданрак, колхоз чорларында киләнеп эшлиләр, эшләгәнең нәтиҗәсе бар, алда коммунизм тезисе бар, инде рухи не бар, омтылыш бар. Менә шуның вакытта да зур әсәрләр тудылар, концерт бригадаларда бик уңыш казанып эшли торганнар, именно сугыштан соңгы вакытларны, әмма ләкин алар эшли башлаган сугышка хәтлем сугыш вакытында да. Әзәл абый турында мин, беләсеңме, филармониянең архивында
байтак укырга туры килде. Миңа теге 70 еллыкка, 75 еллыкка язган китапларда минем кайбер язмаларда басылдылар. Шуңа күрә архивта казындырырга туры килде һәм аннан соң бу мәсьәләдә аның йортына да бара, фатирына да барырга туры килде. Аның бер шкаф дип әйтсәм, шкаф та түгел инде ул вакытта искерәк инвентарьлар, җиһазлар иде. Менә шарым тулган аның язмалары белән һәм китаплар белән. Барлык классик әсәрләр ул китапта бар иде. Менә репертуары да бик бай һәм киң саллы булган. Шулай бит менә бу турыда безнең хәбәрчебез әзерләгән видео язмада да әйтеп китәләр. Әйдәгез бергәләп карап китик шуны. Конферансье безнең яшьлек елларының иң шәп сүз остасы, кыскасы Әзәл Яһудин. Өлкән буын тамашачы сәхнәдә Әзәл Яһудин кебек оста конферансьеларны күреп калуы белән бәхетле. Ümit bilen kildim dünyaya. Ümit bilen bastım yollarga. Ümit bulup aktı uylarım. Ümit kuştu mina jırlarga. Ümit ilkti mine kreşke. Ümit tartıp aldı ölümden. Ümit mine kökke küterdi. Ümit mine alğa öterdi, sahnelerge mini kitirdi. Әбит нәфис сүз осталары тел сагында торучы бик сирәк һөнәр ияләре. Ул башкарган иң көтеп алган әсәр дип Фатих Кәримнең кыңгыраулы яшел гармунын атасак ялгышмабыз. Шулай ук Хади Такташның Мукамайы һәм Мәхәббәт тәүбәсе, Муса Җәлилнең Мабит дәфтәреннән шигырьләре, Әхмәт Фәйзинең Гармуны, Нәқи Исәнбәтнең Татарстан сәләме һәм башка бик күп әсәрләрне башкарып, тамашачыларын сүзгә гашыйк итә белә иде. 60 yaş ol, şup түгел. 70 de küp түгел. Barıp jitip uzalsan, 80'i de şik түгел. 80'ge jitse birev, 50 kartını sizdinçe. 80-90 arası ir urtası bizdinçe. Ondan da uzsa kişi, ağzında kalsa dişi, kalmasa bıraş koygan taza dişi, göz kulağı sağ olsa hiç naşar түгел işi. 80-90 yaşlıklar alar ülken abilar. 30-40 yaşlıklar alar için sağıylar. Сүз сәнгатен ихластан яратучы Әзәл Яһудинга әлеге видео язмада 84 яшь. Шуңа ишарә ясап, яшьтә түгел хикмәт, күңелдә дип искәртә ул. Karşı kilmemiz bizde. Eğer de uçsam yüzünü, 100 yıllı bulsam deyip hiç yüretmem sizine. Vatşol. Студиябызның кунагы Алмаз абый Хамзин, без аның белән бергәләп Әзәл Яһудинны искә алабыз. Алмаз абый, менә элегрәк шигъри кичәләр үткәрү бик популяр булган бит, шулай бит. Сәхнәдә нәфис сүз осталар, озын-озын поэмалар, озын-озын матур эчтәлекле шигырьләр сөйләгән, тамашачы мөкибән катып калып караган, аларны тыңлаган. Бүген башка күренеш. Моның сәбәбе нидә икән? Тамашачы үзгәрде микән? Әллә инде нәфис сүз осталары бетеп китте микән? Ничек уйлыйсыз? Сорау бик урынлы. Моңа мин бик шәп итеп җавап бирерим дә, ләкин бераз гына шуңа гына әйтеп китәргә кирәк булыр. Чөнки хәзер әйткәнемчә инде теге вакытта идеология бар иде, хәзер дәүләтнең идеологиясе бар инде аның идеологиясе, ләкин башка матди мәсьәләләргә кагыла торган. Шуңа күрә шу кайда акча, кайда ни, анда сәнгать бетеп китә. Чөнки акчага бөтенесе багышланган була. Шуңа омтылу, аның сыйфаты әйбәт турында уйлау юк. Кешене күлдерәсең икән, димәк, бу сиңа инде бәяләү дип кабул ителә. Тамашачыда бу шулай концертларны караганда, хәзер бәлки безнең концертларыбыз, бәлки шушындый кичәләр шушылайрактыр инде, шушылай сөйли торганнарда инде шушындый әсәр кирәктер инде, без бәлки аңламыйбыздыр инде дигән шикелле утыра торганнардыр инде. Бу әлбәттә минем өчен бик уфтанам. Ничектер кызганыч
хәлдә итеп тем. Шуңа күрә күп вакытта мин үзем чыгыш ясыйм менә. Үземнең репертуарым белән сәяси темаларга, безнең җәмгыятебезне кайсы нинди югарылыкта, түбәнлектә булганда, мин шул турда минем шигырьләр бик күп. Менә аларны кулланып концертларымда кулланам, һәм тамашачының бер дә мин сөйләп киткән халәттә түгел икән аңлыйм. Аларның күңеле турында, аларның нәрсә уйлап торганнарын, утырганнарын һәм минем сөйләгән вакытта нинди кайда хыялларга батканын мин күреп торам да, шуның белән алар белән уртаклашам гына. Соңыннан концерттан соң кайбер җирләрдә турып басып кул чабалар. Менә тамашачы бик аңлы, бик күрә, ләкин аның менә күңеленә керә белергә кирәк, һәм аңа кирәкле әсәрләр тудырырга кирәк. Мин шунысына пошынам, шуна уфтанам. Язучыларыбыз, классик язучыларыбыз, менә теге вакытта идеологиясе булгач, дәүләтнең бик әсәрләр туган. Классик язучыларыбыз Мөхәммәд Мәхдиләрне укыйлар, әйбәт, Мәхдиевләрне укыйлар, Аяз Гыйлаевларны куялар, әйбәт. Аларда шулай безнең җәмгыятебез турында язганнар, әйбәт. Тукайларны кулланабыз, Токташларны алабыз, бар сөйлибез, ләкин алар инде берничә тапкыр укылган. Менә бүгенге вазгыятьтә син нинди әсәр тудырасың? Менә монысы кирәктер дип уйлыйм. Әзәл абый үзенчәлекле тавышы һәм сәхнәдә үз-үзен тотышы белән дә аерылып торган, шулай бит. Интеллигент инде. Безнең телевидение фондында аның язмалары саклана. Әйдәгез шуны. Рәхәтләнеп карыйм. Әнә тегесе дә әле мин ясаган, мин оештырган бер кичә булып чыкты. Рәхмәт куюыгыз өчен. Ağla yaşayışka bu hayatqa gimin bulup jırны жиңе almı iken ölüm kadar ölüm bulup yıldız ömrü nurlarında üzüsüne kala nuru jarşı ömrü tavışında küngellerde yaşi muğu Күңелләрдә яши җыры, радиога агыла хатлар, җырлатыгыз Ваһаповны. Я шуннан соң җырчы үлгән диеп әйтә алабызмы? Әйтә алабызмы? Үзеннән соң сәхнәгә баскан яшьләргә дә Әзәл абый ниндидер ярдәм күрсәтергә тырышкан. Сезгә шәхси күрсәттеме? Мин шәхси үрнәге белән аның. Әйбәт, менә шуның кебек буласы килә. Ниндидер бер охшашлык бар безнең аның белән. Шунысын әйтеп китәс килә. Менә сугыш вакытында аларның иҗатына мин игътибар бирдем, чөнки алар Рәшит Баков белән бергә эшләгәннәр ул вакытта һәм районнарда чыгыш ясаган вакытта алар концерт Кахәтле көндүзләрен интернат мәктәпләрдә балалар кайда балалар, нинди балалар булуына карамастан, алар ул йортларга утыннар ярып биргәннәр. Аннан соң акчаларын, күп кенә акчаларын Кремнән алган акчаларын сугышка узатканнар. Ул вакыттан җыеп алган бит Татарстан бүләге, танклары, самолетлары дигән, менә алар зур өлеш керткәннәр алар шул вакытта ук. Аның кыңгыраулы яшел гармон, көмеш кыңгыраулары, ул көмеш кыңгырауларның кичке яңгыраулары дигән, әйбәт, бакчасында госпиталь, карнизлар ишелтәрле, нинди поэмалар укыган, җырлар турында сөйләде. Шуңа күрә сөйләп куйдым. Ул үзе аккордеон, бәлки генә аккордеоны бар яның, менә шунда уйнап, шуны көтәләр иде халык. Менә шул өлешен көтәләр иде күбрәк Әзәл абыйның. Ул бик якты күңелләребездә безнең кереп калды. Безгә үрнәк. Хәзерге яшьләргә карасыннар. Телебезгә карата мөнәсәбәт шулай булырга тиеш, шулай бит. Телебезгә шундый мөнәсәбәт булырга тиеш. Менә шулардан үрнәк алса, хәзерге алып баручыларга, конференцияларга, алар күбрәк конференция ролен үтәгәннәр. Бирәк тә Әзәл абый. Менә конференциялар кебек иҗат иткән. Рәхмәт сезгә. Бүгенге иртәгезне безнең белән килеп башлаганыгыз өчен уңышлар телибез сезгә. Һәм инде алдагы көннәрдә дә студиябызда Мөхтәрәм кунак булып килүегезне көтеп калабыз. Мин алар турында хайран беләм икән әле. Сөйләп бетерә алмадым. Сөйләп бетерә алмадым. Вакытыбыз кызганычка каршы шулай аз шул безнең. Рәхмәт сезгә. Бүгенгә менә шулар, һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.